Төркия башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 27 апрель дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка, нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Йосыф Алтынышев хәзерләгән Ныгайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ илбашы Дональд Трамп әгәр Иран ике ил арасындагы сугышны туктату өчен сөйләшүләр алып барырга теләсә, АКШ белән элемтәгә керә ала дип белдерде. Интервью вакытында Трамп, әгәр алар сөйләшергә телиләр икән, безгә килә яки шалтырата алалар. Беләсезме, телефон дигән нәрсә бар, безнең яхшы, ышанычлы линиялар бар дип белдерде. Ливанның сәламәтлек саклау министрлыгы Израиль белән Хизбуллах арасында утны туктату килешүенә карамастан, Израильнең Көньяк Ливанга һөҗүмнәрендә 14 кешенең һәлак булуын җиткерде. Министрлык үлүчеләр арасында 2 хатын-кыз һәм 2 балада булуын, 37 кешенең яралануын раслады. Хизбуллах исә Израильнең 17 апрельдә көченә кергән 10 көнлек утны туктатуны 500 тапкыр бозуын белдерде. Анадолу агентлыгының медицина чыганакларына нигезләнгән хәбәренә караганда, Газзада Израильнең яңа һөҗүмендә 4 фәләстинлинең шул исәптән 1 баланың гомере өзелгән. Газзаның көньяк көнчыгышында мотоциклны нишан итеп алган Израильнең пилотсыз очу аппараты һөҗүменнән соң 2 фәләстинлинең мәете Әл-Шифа медицина комплексына китерелгән. Чыганаклар хәбәр иткәнчә, 3нче фәләстинле Газзаның үзәгендә Израиль армиясы уты белән үтерелгән. 14 яшьлек яшүсмер исә соңрак Газзаның төньягында Израиль һөҗүмендә алган җәрәхәтләрдән үлгән. Полиция чыганакларына караганда, Колумбияның көнбатышында шартлаткычлар белән оештырылган һөҗүмдә ким дигәндә 13 кеше һәлак булган, 17 кеше яраланган. Һөҗүм Каджибо муниципалитетының Эль-Туниль районында Пан-Америка юлында булган. Каука губернаторы Октавио Гузман бу һөҗүмнең штатта теркәлгән күпсанлы җинаятьчелек гамәлләренең берсе булуын белдерде. Һәм Каука бу вәхшилек белән ялгыз көрәшә алмый, безгә ашыгыч ярдәм таләп итә торган террорчы эскалация яный диде. Гузман шулай ук җитди җәмәгать тәртибе кризисы алдында милли хөкүмәттән көчле тотырлыклы һәм нәтиҗәле чаралар таләп итте. Төркия илбашы идарәсенең элемтә бүлеге белдерүенә караганда, илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоğan АКШ илбашы Дональд Трамп белән телефон аша сөйләште. Эрдоğan Вашингтонда Ак йорт хәбәрчеләренең кичке ашында булган һөҗүмгә бәйле рәвештә борчылуларын җиткерде. Эрдоğan булай диде: "Һөҗүмдә беркемнең дә, бигрәк тә илбашы Трамп һәм аның хәләл җифете Меланияның зыян күрмәүе сөендерә. Демократик илләрдә көрәш идеялар белән алып барыла, бернинди көч куллануга да урын юк. Мин илбашы Трампка, аның хәләл җифетенә, АКШ тәкъшилегенә һәм Америка халкына мондый вакыйгаларның башка кабатланмавын телим." Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Якшәмбе көнне чыккан хәбәрләрдә Иранның Ормуз бугазын ачу һәм сугышны туктату, шул ук вакытта атом программасы буенча сөйләшүләрне соңрак этапка күчерү тәкъдиме ясау турында әйтелә. Axios сәхифәсе җиткергәнчә, бу тәкъдим Иранның атом төш программасы буенча дипломатик тырышлыклар нәтиҗә бирмәгәннән соң, АКШка арадашчылар шул исәптән Пакистан аша җиткерелгән. Бу мәсьәлә белән таныш чыганаклар планның уран баету буенча фикер каршылыкларын читкә куеп, блокаданы бетерүгә һәм диңгез транспортын торгызуга караучы тизрәк килешүгә юнәлтелүен белдерә. Тәкъдимдә утны туктатуның озайтылачагы яки даими булачагы, атом программасы буенча сөйләшүләрнең бугаз яңадан ачылганнан һәм чикләүләр бетерелгәннән соң гына башланачагы күрсәтелгән. АКШ вәкаләтлесе һәм сөйләшүләр белән таныш чыганаклар Ак йортның тәкъдимне алуын, ләкин аны кабул итәчәге турында бернинди дә күрсәтмә бирмәвен әйтте. АКШ илбашы Дональд Трамп дүшәмбе көнне милли куркынычсызлыкның югары вазифалы вәкаләтлеләре белән хәзерге каршылык һәм мөмкин булган чишелешләр турында фикер алышу өчен очрашу үткәрәчәк дип көтелә. Трамп Тәһранга басымны арттыру өчен Иран портларының диңгез блокадасын саклап калуын өстен күрүен әйтте.
Ял көннәрендә дипломатик тырышлыклар көчәйде. Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи Бугаз мәсьәләсе буенча Исламабадта һәм Маскатта сөйләшүләр үткәрде. Дүшәмбе иртәсендә Аракчи Русия илбашы Владимир Путин һәм башка югары дәрәҗәдәге вәкаләтләр белән сөйләшү өчен Санкт-Петербургка килде. Иран һәм АКШ 11-12 апрельдә Исламабадта сөйләшүләр үткәрде, ләкин конфликтны туктату турында килешүгә ирешә алмадылар. Яңа сөйләшүләр турында тырышлыклар дәвам итсә дә, төп каршылыклар арасында Ормуз бугазы, АКШның Иран портларын камавы һәм Иранның уранны байыту хокукы бар. Элеккеге Израиль хөкүмәт рәисләре Нафтали Беннет һәм Яир Лапид якынлашып килүче Израиль сайлаулары өчен бергәләп сайлау кампаниясе уздыру турында игълан итәргә әзерләнә. Беннетның офисы якшәмбе көнне ясаган белдерүендә булай дип белдерде. Элеккеге Израиль хөкүмәт рәисләре Нафтали Беннет һәм Яир Лапид Израиль дәүләтен торгызу процессында беренче адымны игълан итәчәкләр. Еш Атит партиясе һәм Беннет 2026 партиясының элеккеге премьеры Нафтали Беннет җитәкчелегендәге бердәм партия астында берләшүе. Белдерүдә бу адым реформа блогын берләштерә, эчке каршылыкларга чик куя һәм барлык тырышлыкларның алдагы сайлауларда хәл иткеч җиңүгә ирешүгә һәм Израильне кирәкле реформаларга юнәлтелгән кулланылуын тәэмин итә, диелә. Бу игълан Израиль оппозициясе өчен дә координациянең яңа этабын билгели, чөнки партиялар теләктәшлекне ныгытырга һәм Беньямин Нетаньяху җитәкчелегендәге хөкүмәткә каршы бердәм фронт тәкъдим итәргә омтыла. Израильдә парламент сайлаулары октябрь аенда үткәрелергә тиеш. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруыбызның чираттагы чыгарылышында Манас эпосы турында аңлатырбыз. Манас халык истәлеге һәм милләтнең борынгы мөһере. Бүген без бу зур мирасны уртаклашкан, үз хикәяләренә йөрәкләрен һәм җаннарын салган Манас хикәячеләрен кунак итәрбез. Рух һәм сүзләр очрашкан ноктада Манас эпосына тукталырбыз. Төрки дөньясы тирән тамырлы тарихка ия борынгы халыклар җыелмасы. Бу төбәк үзенең гореф-гадәтләре, бай авыз, әдәбияты һәм сокландыргыч табигаты белән һәрвакыт игътибар үзәгендә булган. Төрки халыкларының тагын бер мөһим мәдәни мирасы аларның буыннан буынга тапшырылып килгән дастаннары. Бу әсәрләр халыкның бәйсезлек өчен көрәше, батырлыгы һәм батыр шәхесләре турында сөйли. Кыргыз төрекләре һәм бөтен төрки дөньясы дастаннарының иң югары ноктасында Манас эпосы тора. Манас борынгы кыргыз халкының иң кыйммәтле хәзинәсе. Ул шулай ук үзенең гаять зурлыгы аркасында дөньяда тиңе булмаган шедевр. Манасның зурлыгын күләмле дип кенә атап буламы? Әлбәттә юк. Манас 500,553 шигырьдән торган сүзләр океаны. Әйдәгез бу зурлыкны күз алдыбызга китерик. Көнбатыш әдәбиятының нигез ташлары булган Илиада һәм Одиссеяны янәшә куйсак, алар Манастан 20 тапкыр кечерәк. Ул Һинд дөньясының гаять зур Махабхаратасыннан 2,5 тапкыр, фарсыларның мәшһүр Шаһнамәсеннән якынча 9 тапкыр озынрак. Бу гасырлар дәвамында туктамаган милләт сулышы дөнья әдәбияты тәхетенә куйган уникаль мөһер. Моннан тыш бу гаять зур күләм кәгазьгә төшерелгәнче яки язылганчы телдән телгә килгән традиция аша тормышка ашты. Буыннан буынга, йөрәктән йөрәккә күчте. Кеше хәтере һәм тавышы гасырлар дәвамында мондый чиксез океанны яшәткән булуы Манасны эпик кына түгел, ә кешелек тарихындагы иң зур могҗиза да итә. Манас көлдән күтәрелгән таралган халыкны бер байрак астында берләштергән милләтнең азатлык өчен кычкыруы. Хикәя кайгы һәм дуга белән башлана. Әтисе Якуб хан 50 яшенә кадәр гаять зур байлык җыйган, ләкин аны мирас итеп алырлык улы булмаган. Кайгырып ул, улым юк икән, бу байлыкның ни файдасы бар дип кычкырган. Якуб ханның зарына Аллаһ Тәгалә могҗизалы рәвештә җавап биргән, малай туган. Бу бала үскән, сугышчы гына түгел, үзенең юмартлыгы белән күңелләрне яулаган
тырышчанлыгын һәм гаделлеге белән дошманнарыннан үч алган җитәкче дә булган. Ул таралган кыргыз кабиләләрен берләштергән, ул халкын азат иткән. Ләкин бу достан бер гомер эченә сыйдырылып бетмәгән. Манас мирасы аның улы Семетей, оныгы Сәйтәк һәм аннан соңгы буыннар аша елга кебек ага, 7 буынга кадәр барып җитә. Шулай итеп, Манас үткәнне бүгенге көнгә, бүгенгене мәңгелеккә тоташтыручы өзелмәс рухи чылбырга әйләнә. Гасырлар буена бу зур мирасны үз акылларында йөрткән сөйләүчеләр кемнәр алар? Алар Доланың тере истәлеге, сүз һәм сулыш осталары. Манасны сөйләү гади хикәя аңлату гына түгел, рухи сайланганлык халәте. Аларның күбесе төшендә изге билге алганнан соң бу авыр йөкне үз өсләренә алалар. Төшендә эпик геройларның берсен күргәч намзәт аннан ачык буйрык ала. Манасны сөйлә. Бу чакырудан котылу юк. Бу бурычны үтәмәгәннәр каты авырып китәчәк, хәтта акылларын югалтачак дип санала. Бу рухи җаваплылыкны үз өстенә алган Манас хикәяләүчесенә сәхнәгә чыкканда бернинди уен коралы да кирәк түгел. Манас дөньяда уникаль традиция, ул инструментларсыз башкарыла. Ул үз көчен кеше тавышыннан һәм рухтан гына ала. Жестлар, йөз мимикалары һәм лаеклы тавыш белән Манас дастанын сөйләүче шигырьләрне шул мизгелдә торгыза, тыңлаучыны гасырлар элеккегә кире кайтара. Манасны аңлатучы хикәя генә сөйләми, вакыт эчендә югала. Алар шундый транс халәтенә керәләр ки, Саякбай һәм Сагынбай кебек бөек осталарның бу киң шигърият океанында 3 көн һәм 3 төн дәвамында урыннарыннан кузгалмыйча, хәтта бер йотым су да эчмичә югалуларын әйтәләр. Шул вакытта хикәяләүче бу дөньядан аерыла һәм дастан яшәгән борынгы заманга күчә. Бу тылсым хикәяләүчене генә түгел, тыңлаучыны да урап ала. Риваятлар буенча хикәяләүченең тавышына бирелгән халык яңгыр яуса да, аны сизми. Алар урыннарыннан кузгалмыйча шул рухка кереп югала. Бу шундый ноктага җитә ки, тыңлаучылар дала буйлап ат тояклары тавышын һәм һавада кылычлар чыңлавын ишетә башлый. Бу тавышның материяга, рухның шигырьгә әйләнгән мизгел. Манасны аңлатучының сулышы белән җанланган геройлар шул мизгелдә радио дулкыннарын узып китәләр һәм 1000 ел элеккеге тузанлы мәйданнарны бүгенге көн үзәгенә күчерәләр. Бу борынгы мирас бүген хәтерләрдә генә түгел, яшьләрнең аңында да остаз-шәкерт мөнәсәбәтләренең ныклы бәйләнеше аша яши. Бүгенге көндә үткәрелүче Манасны сөйләү көннәре, матур фестивальләр һәм бәйгеләр Даланың бу гаять зур тавышын дөньяның барлык почмакларына җиткерә. Аеруча Манас театры бу традицияның йөрәге кебек тибеп тора. Биредә ашыклар һәм Манас сөйләүчеләр иңгә-иң торалар. Яңа талантларны, киләчәкнең бөек хикәя сөйләүчеләрен тәрбиялиләр һәм бу изге чылбырның өзелүенә юл куймыйлар. Нәкъ менә шушы гаҗәеп фидакарлык аркасында Манас бүген исән кала бирә. Кәгазь кисәге белән генә шикләнми. Бу уникаль сәнгать түре 2013 елда ЮНЕСКО тарафыннан кешелекнең матди булмаган мәдәни мирасы буларак теркәлде. Бөтен дөнья хөрмәт белән баш ия торган ядкарьгә әйләнде. Хөрмәтле тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда Манасның зурлыгына, Якуб ханның мөгъҗизалы догасына, Манас хикәячеләренең төшләр белән башланган авыр юлына, бүгенге тере мирасына тукталдык. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Ногайча нәсихәтләр. Аяулы тыңлаучыларымыз, буйма әм
Avru, savlay, kayır bolgan baresinde söz bardıramız. Ötken yuma avrudun, em beri musibettin, müminlerge bek köbbetten kayır bolganın aytkan edik. Kudaydın sosunlarga bek köp hikmet salganını alimlerden ürünüp sizge aktargan edik. Endi sosu manelerdin bir kesegin em aytamız. Ey avruganı sebep ah etip inlegen maraz. Marazga tıstan karab ah etip mungayma. Hakikatına karab oh dep ayt tınışlık tap. Eğer avrudun manesi arı bir zat bolmasa, köp maramatlı yaratuşu en süygönü kullarına marazlardı vermez edi. So manedin hakikatı Peygamberimiz Muhammed'in aleyhissalatu vesselam nav sözünde bildirilgen. En ziyada musibetke, kıyınlıkka tüskenler, insanlardan en erü, en ongunları bolgan. Başta Hazreti Eyüp aleyhisselamla beraber bek köp neşe peygamber, bir yaktan evliyalar, beri erü ilgi kullar, tüskenleri marazlarga birer taza ibadet, em Rahmandın özlerine ediyası dep karaganlar. Avurgan allerine, em baslarına kelgen, neşe türlü musibetke, yaratuşu Allah'ka, alal almen kayta berip, özögünden yalbaruga, sebep bolganı üçün, razılıkman, sabırman, katlanganları kasında, ziyadası süygönler. Em bek köp savaplardan sebepleri bolganga Allah'tın özlerine bergeni nimet bilip süyünüp şükür etkenler. Maramatlı Rahim Haktın rahmetinden kulga kelgen bir misalmen aytılsa doktorlardın marazlardı ameliyatınday körgönler. Doktorlar insanlardan bir yere köp ağrısa, başka şara kalmasa, kesediler, bışadılar. Tazalap em tüzeltüp, kayta yapıp, tigediler. Doktorlardan yarganı, tazalaganı yerler, kesken vakit sanışıydı. Tek yara ilgilese, so kıyınlıktın artından erülükler keledi. Nav misalde bolganday, veli degen mübarek bek köp erü ademler, musibet em marazlardı, sonu ilgilikke bargan, aldı aşçı, artı yakşı, birer nimet bilgenler.
Sen ey avruğu sebep, kürsünüp turgan maraz. Nav savleli insanlarga kosulgandı tilesen, sabır mınan şükür et. Eğer şikayet etsen, so mübarek insanlar, seni işlerine almay tısıyakta taslıyaklar. Eğer tısıyakta kalsan, gapletke tüskönlördün aralarında kalıp, şukurlarga düşersün. Karangıda kalıp, yollarında yoytarsın. Bazı ağır marazlardan sonu eğer ölüm bolsa, manevi şehit bolup velilikke ozdurgan. Misal bolsa, bala tabıp loksa bolgan katınlar, sanışılap avırganlar, kursak avru sebep keşingenler, ölgönler, em suda bulganlar, tagı otta yanganlar, ya da taun deb bilingen birbirine bulasıp, köplögön insanlardan ölümüne sebep bolgan, marazlardan ölgönler, manevi şehit bolup, Allah betten evliyalık makamına ozganlar. Bir yaktan sosu maraz, dünya suyu em bağını yengil etkeni sebep, ölümdün soğuk betimen yüreklördü küydürgen, ayrılıktın, aşçılığın, azatkandın kasında, hatta bazı ademlerge keşingendi süydürgen. Negedese avur maraz, bolganlardan bazıları dayanamay kalganga keşingendi tilegenler. Hatta bazı ölgönlördün artlarından insanlar, beşare zavallı adem tartkanı nav kıyınlıktan kutuldu deb aytkanlar. Allah beri müminlerdi her türlü marazlardan, em savlay musibetten korşalap nimetlendirsin. Ali maraz musibetler üstlerinde bar bolsa, özlerinden ak etsin. Savlık, iyilik berip, ömür boyu süyündürsün. Savlık bankalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindeki topşuları şuşun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tıgınlayasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 1'de 16 metrli qisqa dolqinning 17615 kilo-kesishlig'idan Turksat 3A ham Turksat 4A yerishni bilan 3 w.trdinna.com internet adresi osha Vot is radio kanalidan topshiladi. Yorta saatlik topshilarimizdan qo'batlawun Turkiya ham Qozon vaqti bilan saat kechki 8:40 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yerishlari bilan 3 w.trdinna.com internet adresi osha ham kısa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha Vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshilarimiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabin, bizning adres lotin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar@trt.net.tr. Elega biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.